Рәфис Садриев 40 ел руль артында, әмма экологлар тикшерүенә беренче генә эләгүе. Аның машинасыннан чыга торган зарарлы матдәләр нормадан 2 тапкырга күбрәк. 6-19% күрсәтә, булырга тиеш эштә иш. Үтәсезме вакытында техосмотрларны? Була, үтәбез. Хәзер менә Кереп күрсәтеп карыйбыз инде, тагын бер кат тикшер регулировкага. Чиста һава операциясе экологлар һәм ГИБДД хезмәткәрләре тарафыннан узган гасырның 80нче елларыннан бирле уздырыла. Ел башыннан һавага пычрак матдәләр чыгаручы 17 автомобильне ачыклаганнар. экологлар машиналарны махсус автотест ярдәмендә тикшерәләр. Җайланма автомобильгә урнаштырыла. Инде әлеге экранда бүленеп чыккан зарарлы матдәләрнең күләмен күрергә мөмкин. Әлеге машинада зарарлы матдәләрне күп бүлеп чыгара, тик аның хуҗасы ниндидер аңлатма бирүдән баш тартты. Экологлар йөк машиналарында җиңел автомобильләрне дә туктата. Гадәттә искерәк техникада йөрүчеләргә штраф түләргә туры килә диләр. КоАП статьясы буенча 8.23 штраф 500 сум. Ә менә әлеге автомобиль йөртүченең намусы чиста, аңа инде штраф янамый. Вакытында техник күзәтү уздырырга, майны алыштырып торырга һәм сыйфатлы ягулык салырга, хукук бузучы булмас өчен гади кагыйдәләрне үтәүдә җитә. Алдагы еллар белән чагыштырганда, әлеге нарушениялар безнең күзгә күренеп кими бара. Чөнки бу машиналарның паркларын яңалаштыруга бәйләнгән. Чисто воздух операциясе әле башланып киткән чорыгына безнең алдагы көннәрдә машиналар тикшереләчәк. Операция 30 сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк, ә бүген тикшерелгән 30 машинаның икесе генә экологиягә зыян сала булып чыкты. Илгиз Шәкүров, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.